Исәнмесез, бүген Корейча без Казанда һәм Уфада Путин турында ни уйлыйлар дип. Бу хәтерләмим ничәнче елдан, 5 ел элек, 2020 елда, 15 гыйнварда Азатлык радиосы ясады, Азатлык радиосына язылыгыз. Алар татарча эшләр, миңа ошалар татарча эшләүләре. Әйдәгез башлыйбыз. Безне бәрбер тыңламыйлар инде. Безне ишетүче юк бит. Юк безне ишетүче. Кара халыкны ишетмиләр аны. Без инде ышанычны Бездә бик күп. югалткан кешеләр. Менә безнең пенсиябез минем 10 меңгә дә тулмый. Менә эшләдек. Чынлап та монда ничек әйтик, кешенең юк аларның күрсәтүчесе. Чөнки без националь партиядә ясый алмыйбыз, үзебезнең республикабызда. Бу безнең суверенитетыбызга бик каты бәрә инде. Без суверен ил түгел бетән. Сез шуны аңларга тиешсез. Безнең суверенитетны бетерделәр. Язмалар белән дә түгел, референдумларсыз, халыкны сорамыйча без менә шулай аны бетердек. Без аны шулай югалттык, бер нәрсәсез. Һәм бездә шундый күрсәтүче юк халыкның. Менә татарларга нәрсә кирәк икәнен. Эшләмәгән дә шуны ала, эшләгән дә шуны ала. Менә нишәйтәсең? Бик күп инде ул безнең ниләребез. Хотя бы менә пенсияләрне бер 15 меңгә җиткерсәләр, шәп булыр иде. Что мир у нас был, вот. И все. Человек и слышит. Һәр авылда халык лайыклы, хөрмәтле кешене сайлап куйсыннар иде. Шулай районда, шәһәрдә, менә мәсәлән инде безнең җумһуриятта, Татарстанда һәрбер менә ирек булсын инде, менә Украинада кебек. Менә алар бит инде шуны ымтылганнар инде. Инде теге президент хуҗа булмасын бөтен халыкка. Дөрес әйтәләр, алар сайлай алдылар, алар аны чыгара алдылар. Менә кирәкмәгән булса, аларга ышанмаса, алар аны чыгардылар. Урыслар елап утыралар. Ой, алар украиннар шундый әшәке, аларның менә шундый начар әйбер ясыйлар. Ничек инде алай була, бу бит инде дөрес түгел алай эшләргә. Ничек дөрес булмасын инде. Ул үзенең конституцион буенча программасын эшләмәсе. Кешеләр аны чарып ташлыйлар инде күтенә сугып. Монда инде конституционны түгел, монда Россиядә күбрәк тә нәрсә өчен чыгарып ташлап була, барысын бергә. Урыннарда. Монда ил турында да сүз бармый инде, монда бу ил булырга да тиеш түгел бетән. Халык үзе хәл кылырга тиеш. Менә кызганыча каршы безнең менә Явуз Иван 1552 юнәлеш алгандыр шул бөтен халыкларны басарга, кешеләргә, таларга, асарга, атарга. Менә һаман инде күпме 468 елмы була инде. Менә шуңар бара. Я татарка, я не россиянка. Извините. Если, значит, у пенсионера есть жил Үзе урысча гына сөйләшсә дә, барыбер татар да мин Россия түгел. Мин татар, мин Россия. Татар телен белмәсә дә. площадь собственности больше 40 квадратных метров, его освобождает от транспортных денег. Это 486 рублей. И за каких-то 486 рублей Путин, если на то пошло, обидел сколько пенсионеров? Ну что для нашей страны эти 486 рублей, правильно же? Все устраивает. Правда, вот честное слово. Пусть Путин будет. Сез күрә аласыз ничек менә татарларның һәм урысларның аерылышы. Ничек безгә ышанмыйлар бер. Аларга барысы, аларның барысы әйбәт, барысы рәхәт. Анарсын мусордан ташлаган әйберләрне кабасын, беренде срогы чыккан әйберләрне. Яннарысын шул мусорда юынасын, сулар бетерсәләр. Анарысын белмәм. Яшисен дә шунда пенсияны бетергәчләр. Чөнки пенсияны да бетергә телиләр ничәнчедер елда. Да. Меня же в моем возрасте ничего не волнует, слава богу, сама жива, здорова и хорошо. Һәм аннан Путин өчен дә сайлыйм. Путинны сайлап куячакмын. Менә шундыйлар инде. Сез уйлыйсыз урыслар аркасында түгел, ул урыслар аркасында. Аннан ул оппозициялар теге икенче илләрдә сөйләп утыралар. Нинди урыслар әйбәт һәм бар халык Россиядәге алар үтерүчеләр, теге Кара Мурза кебек. Мин әйтәм инде, алар бит ясыйлар, оппозиция, әйбәт урысларның. Чынлап та алар юк, андай әйберләр. Алар үзләре дә фашистлар. Навальныйсы, менә мин сезгә әйтәм, ул безне
sh harfini aytdi endi. Siz anglaysiz sh harfini sol. Chuch bek bilan bita, lekin banamaga qo'yasizda. Mana shulay. U bizni yetdi, chunki kishi meshitga kirgan. Tog'lardan kelgan kishilar deb shishanlarni. Спасибо моему руководству, что дают мне пенсию. Ой, геноцид хотел бы, чтобы закончился для нашего народа. Устали уже, устали от этой тяжелой жизни. Старухи ползают, убираются, чтобы только как-то прожить. Понимаете, очень тяжелая жизнь. Людям практически не хватает ничего купить. Я, конечно, все понимаю, но зарплата в среднем, допустим, по республике здесь идет, наверное, 1030-40, но, допустим, я из Башкортостана, там зарплата у нас в городе в среднем 8-12. Ну как людям прожить с такой зарплатой? Это вот все, что меня волнует. И меня не волнует не то, что он скажет, а меня волнует его действия, поступки, что он будет вообще для этого делать. Иң беренче хаклар, менә продукцияның хакын төшерсеннәр. Ул теге күтәрмәсеннәр дигән сүз вообще бөтенләй. Bu Ufada алайсам милләтем хаклар. Хак турында әйтә дип. Уже бер нинди рамкага да сымый. Вот төшерсеннәр хакны. Безнең ил бай, казылма байлыклары бай. Казылма байлыкларына байбыз. Шушы казылма байлыклары конституция буенча халыкка тиеш билгеләргә. Халык аларга хуҗа конституция буенча. Менә әмма ләкин бу конституция тормышка ашмый. Менә иң беренче январдан башлап шушы яңа туган балаларга расчетный счетлар ачып, акчалар, дивидендлар салсыннар. Адаккы 6 ел безнең халыктың уровень жизни нык кәмене. Шул нидә туктатыр кирәк, потому что безнең ил хәзер фактически вымирает. И федеральное послание обращение президента, она должна быть выполнена, а не остаться на бумаге. Беги шаны битмәйдер исен әйткән бу. Без шанганга карап дөнья үзгәрми. Беренче эшли башлаган елларында халыкта бик зур өмет булды. Хәзер юк инде. Юк. Өметләр бетте. Тилләрнең өмете бар. Аңа. Тилләр генә өметләнә андай берләргә, андай нәрсәләргә. Кем килсә, ничек булырын да белмибез. Киләчәк өчен куркып яшибез. Ярар без яшәдек. Безнең дә 60тан яшьләребез үткән. Яшьләр ничек яшәр, шулар өчен борчылабыз. Ну, как сказать, 20 лет, конечно, это срок большой. Ну, можно бы поверить, конечно, хотелось бы, по идее. Больше ничего не могу сказать. Юк, кая шуны, аны бит инде КГБ мәктәбендә өйрәтәләр ничек халыкны алдырга, ничек үзенең янында. Путину вообще-то никогда не верила. А чему там верить-то? Верить нечему. Я верю. Честное слово, от души. Ну все спокойно. Живы, здоровы. Хәзердә бик дөнья инде. Хәзердә бик дөнья, хәзердә бар кеше яши. Яши. Еда есть. Что хочешь, Тешләре генә юк име? я все покупаю. На пенсию живу. Верю. Лично я уже давно не верю. Мне кажется, уже никто не верит. Каждый год одно и то же. А на вопрос, как он отвечает? Как-то непонятно. Я ему верю, он хороший президент. Но то, что люди его окружают, я считаю, это неправильно. Монда патша әйбәт, аның мурзалары шәке. Әдәм, менә үзенә сорау итә алмый инде. Әкем ул мурзаларны ясады? Патша түгелме? Юк, ул аның турында уйламаенча, ул аның өчен авыр. Ул Башкортстаннан килгән монда, үзе башкорт телендә дә сөйләшә алмый ахрысы. Ну вот он поднес пенсию, он обещал, что пока он на посту, повышения пенсии не будет. А почему он изменил свое слово? Ну, это же тоже предательство. Обманул народ. Язылыгыз Азатлык радиосына, миңа да язылыгыз. Рәхмәт караган өчен. Сау булыгыз.